Здравствуйте! Вы, конечно же, знаете русский язык. Обратите внимание, что вы его знаете неосознанно. И только начинается предложение, примерно догадываетесь, какие слова будут сказаны в дальнейшем. Потому что язык – это набор сочетаний слов, штампов. Вы поймете, что человек не совсем владеет русским, если скажет «я ездить у трамвая». Так вот, любой язык состоит из речевых грамматических штампов, из определенной базы конструкций, которые и предлагаются в данном курсе. Каждое занятие – это определенные клише, которые вы сможете усвоить, не прилагая особых усилий. Просто слушайте, повторяйте и старайтесь выполнить рекомендации. Каждое занятие начинается с так называемого синтаксического словаря. То есть вы слышите татарские предложения и их перевод. Они подобраны так, что в каждом последующем уроке усложняются. Прослушайте эту часть несколько раз. Далее прослушайте тот же текст, только без перевода. Вы должны научиться его понимать и повторить за мной. Третий этап занятия – небольшой текст. Старайтесь его понять без перевода. Это и повторение, и контроль самого себя. Русский перевод предназначен только для того, чтобы вы смогли преодолеть некоторые трудности, которые у вас могут возникнуть. Кроме того, в конце занятия дается словник основных слов для самопроверки. Новые слова в словнике распределены ассоциативно или по темам. Если вы поняли татарский текст, освоили его, смело переходите к следующему занятию. Старайтесь не делать больших перерывов при прохождении курса. Если уж они случились, повторите и освежите пройденный материал. Надеюсь, что данный курс поможет вам не только в изучении татарского языка, но и общего осознания того, как изучать языки вообще. Желаю успехов! Татар тілінің ғәмәли фонетикасы. Ә авазы. Әни, әти, әйдә, әйбер, әнә, бәйрәм, қалам, дәрес, бәхет, белән, кирәк, сирәк, мәктәп, йөрәк, тәрәзә, әйтә, бетә, китә, җитә, килә. Әти белән әни эшкә баралар. Әти әнигә әйтә: әйдә мәктәпкә барабыз. Әти миңа: бер әйбер дә әйтеп булмый, диде. Эшлә, улым, эшлә. Эшләгән кеше дә хөрмәт булыр. Әрәмәдәге әрем әше. Ö авазы. Өй, өш, өс, өстәл, гөл, көн, төн, көз, көй, көзгө, түлкі, күлкі, сүлгі, бүтін, күрәк, ирәнә, иләнә, сөйли, гөрли, төрле. Өйдә гөлләр матур була.
Uzun günler kıskara. Tünle uramda matur kıy işitildi. Min tatar tilin öğrenem. Bu yıl abıyım öylene. Ü avazı. Ürdek, ürnek, üzüm, üzek, ulen, ütken, üteniş, üsimlik, ülşev, üzişen, kup, şup, şul, kul, kurke, üse, üte, ube, üzgere, ule. Kulde kup balık bula. Şulde balık bulmay. Ürdek kup aşarga yarata. Ol ulen aşı hem tiz üse. Ütken yılını min üzekke bardım. Anda bütünüsü üzgergen. Min üzümde üzüşen artistkına. Tiz eytkiş. Kuperi başında kupkurke, kupkurkege kirek kupkırpe. J avazı. Cevap, jan, jil, jır, jir, jilek, gajep, bıjra, gece, huja, jımga, cihaz, cümle, jılı, jirli, ceyev, jibere, jinye, jiya, jırlı. Yigitke 77 hünerde az. Minim jırım jirde tudu hem jilde yangıradı. Gece hujalığında sarı huja bulmay. Tiz etkiş. Ceynin yemlik günlerinde jilek jiya Cemile. Ngı avazı. Yanga, un, yangır, mın, tang, күңел, сіңіл, зәңгер, жеңіл, дуңғыз, шуңа, сұң, шаңғы, қараңғы, бәрәңгі, яңғырый, аңлый, тыңлый, мыңлый, ыңғыраша. Әлі қараңғы иді, яңғыр яуа башлады. Мин соңға қалдым. Бу жеңіл булмаса да, мин аны аңладым. Шуңа тиз башқардым. Татар жырының ниндидер бір маңы бар. Аны аңлап та булмый, аны күңел аша сизеп кенә була. Х авазы. Hava, heykel, hüner, hücum, helek, her, hem, hiç, haman, her bir, mühür, günah, şehir, cevher, cumhuriyet. Tatar isimlerinde Tahir, Zühre, Mahdi, İbrahim, Hidiyet, hem başkalar. Cumhuriyetimizde zor yüklü avtomobiller yasıyorlar. Her yigitnin yaxşı hüneri bulurğa tiyir. Tahir iginci. Şəhərimizdə heykeller küp.
Галимҗан Ибраһимовка да бер һәйкәл куелыр инде. А авазы. Сан. Кар. Карт. Бар. Как. Чана. Сарай. Башмак. Карават. Карак. Җырдан. Ай югары, ай югары салкынга. Агач булса янар иде эчендәге ялкынга. Шигырьдән. Ал алмалар юа әни, тезеп куя өстәлгә. Аша улым алма диеп, берсен сузды Рөстәмгә. Хата сизде Рөстәм сүздә. Аша алма дисеңме? Аша дигәч алма диме, алам булсын исеме. Авазы. Кырт. Ын. Кыл. Кыт. Пыт. Пыр. Авазы. Сыр. Кыш. Кырыс. Сын. Сыерчык. Карчык. Авазы. Гел. Беренче. Серле. Ике. Гер. Татар телендәге в авазы. Вакыт. Савыт. Бызау. Кәвеш. Авыл. Татар телендәге г авазы. Гармун. Каган. Иглан. Кымган. Гына. Шундый ук к авазы. Карга. Бака. Балык. Карак. Ярлык. Нишкә сүзләр. Өстәл. Бүрәнә. Эшләпә. Хәреф. Сүз. Рәсем. Бер. Ике. Үч. Көн. Тәрҗемә. Нәрсә. Ничек. Искәмия. Калын сүзләр. Арыш. Балык. Сан. Баш. Авыл. Алтын. Тугыз. Сыйныф. Башмак. Кайда. Кайшан. Бара. Торба. Айбер күнегүләр. Алмаштырганнардыр. Ачуланучылар. Әһәмиятлелекне. Башлангычныкы. Гомум дәүләтчелек. Җаваплылык. Ул яулыкларсыз. Мәсьәләләрдән. Müstakillik. Пәнҗешәмбәнең. Төрләндерергә. Укытучылык.
Үзенчәлекле, үзләштерүчән, үзәкчелекләрнең. Чагыштырыгыз. Как, ак, корт, кырт, сырт, сорт, сүрт. Бес, без, сын, сын, гөл, гол, карт, корт, кол, кыл, мәк, рәт, шәп, фән, бәлеш, тәртә, чәйнек, тәлинкә, эшләпә, кәбестә. Мүк, күк, күл, күп, бүре, бүрәгә, үсәк, бүрәнә. Көн, төн, көл, төлке, үрпәк, көрәк, үстән. Кәҗә, жын, җил, җир, җәй, җыю, җылы, җыр, рәнҗү. Соң, иң, аң, уң, таң, тәңре, бәрәңге. Һава, һич, һәр, һөнәр.